Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганиева. Бүгенге программада Татарстанда контракт төзергә түләүчеләргә бер тапкыр бирелә торган түләүне арттырдылар. 2 сентябрьдән алып ул 2 миллион сум тәшкил итә. Участоклардагы процедура стандарт, иң мөһиме сайлаучының үзе белән паспорт булырга тиеш, ә калганнарын комиссия агзалары аңлата. Әлмәтлеләр иске Татарстан кинотеатры урынына океанариум төзергә тәкъдим иттеләр. Проектны Креатив процесслар фабрикасында булдырганнар. Татарстанда контракт төзергә түләүчеләргә бер тапкыр бирелә торган түләүне арттырдылар. 2 сентябрьдән алып ул 2 миллион сум тәшкил итә. Бу илдә иң югары түләүләрнең берсе. Бу чара хәрбиләрне һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү теләге белән бәйле. Контрактчылар өчен түләүләр түбәндәгедән тора. Татарстан 1 миллионда 300 сум, Россия Федерациясе оборона министрлыгыннан 400 мең сум, республика муниципалитетларыннан 300 меңгә кадәр, хәрби хәрәкәт зонасындагы хезмәткәрләр аена 210 мең сумнан алалар. Создана целая группа, которая занимается с людьми, которые изъявили желание проходить службу по контракту. То есть желающий приходит в военный комиссариат, 402 кабинет, здесь его встречают сотрудницы. Татарстан территориясендә контракт төзүчеләргә бер мәртәбә түләү каралган, башка төбәкләрдә яшәүчеләргә һәм чит ил гражданнарына юл һәм яшәү өчен түләячәкләр. Чит ил кешеләренә һәм аларның гаиләләренә Россия гражданлыгы һәм ИНН алырга ярдәм итәчәкләр. Паспорт, военный билет, ИНН и СНИЛС, прийти в военкомат, к нам в 402 кабинет, обратиться к нам, мы поможем, оформим и направим на службу. Татарстанда контракт төзүченең хәрби частен һәм белгечлеген сайлау мөмкинлеге бар. Контрактны имзалаганнан соң шунда ук бер тапкыр бирелә торган түләү, кием салым, кирәкле әйберләр һәм медикаментлар комплекты тапшырыла. Махсус операция зонасына җибәрер алдыннан хәрби хезмәткәрләр хәрби әзерлек нигезләрен узачак. Укулар Татарстанның үзендә һәм Самара өлкәсендә махсус полигоннарда үтә. Они убывают в Казани их полностью переобувают, то есть дают всю военную форму, одеваются полностью. Все остальные обмундирования они дополучивают уже в части. Финанс ярдәменнән тыш контракт төзүчеләргә күп кенә республика һәм федераль ташмалар гарантияләнә. Контрактта кул куйган предприятиеләрнең хезмәткәрләре өчен эш урыннары саклана һәм хезмәт хакы түләнә. Шулай ук хәрби хәрәкәтләр ветераннары статусы бирелә. Сугышчыларның гаиләләре хакимият карамагына алына. Татарстан хәрбиләре барлык кирәкле әйберләр белән тәэмин ителә. Атна сайын республикадан алкы сызыкка азык-төлек, хатлар, транспорт, саклагыч шилтәрләре, рациялар һәм башка кирәкле әйберләр белән гуманитар конвойлар җибәрелә. Әлмәттә яшәүче 100 яшьлек әби тавыш бирүдә катнашты. Комиссия агзалары аның өенә килделәр. Теркәле һәм тавыш бирү процедурасы фатирда узды. Тавыш бирүнең мондый ысулы кайбер сәбәпләр аркасында участокка мөстәкыйль килә алмаучылар өчен эшли. Тавыш бирүдә төрле категорияда гражданнар катнашты. Алар арасында гаиләләр һәм эшмәкәрләр. Берәүләр өчен сайлауларда катнашу патриотик тәрбиянең мөһим өлеше, икенчеләр өчен актив гражданлык позицияның күрсәтү мөмкинлеге. Выбирайте, пожалуйста, Зухра Курмакаева 822 сайлау участогына балалары белән бергә килгән. Ул беренче лицей интернетта тавыш бирә, ире башка участокка беркетелгән. Улары белән сайлауларга йөрү гаилә традициясе. Шулай итеп, хатын-кыз ватанга мәхәббәт тәрбияләргә һәм үз сайлавың өчен җаваплылык тоярга мөмкин дип саный. Я верю в то, что любые выборы, которые проводятся в нашей стране, они все-таки носят за собой вот этот вот, правильный характер, и можно доверять этим выборам и всем своим друзьям. И вот даже сегодня снимаю кружочки, приходите и обязательно оставляйте свой голос. Участоктагы процедура стандарт, иң мөһиме сайлаучының үзе белән паспорт булырга тиеш, авылга табаны комиссия агзалары каршы һәм консультация бирә. Когда избиратель приходит к нам, он регистрируется за нашим столом, ему выдаются бюллетени. У нас есть информационный стенд, где у нас как образец висит, как заполнить правильно бюллетень. Роза Гайнетдинова да үз тавышын бирде. Хатын-кыз бизәнү әйберләре компаниясында уңышлы җитәкче.
троллейбус йөртүчедән эшмәкәргә кадәр юл үткән. Ул дәүләт советын ничек күрәсез дигән сорауга түгел җавап кайтарды. Всегда в жизни должно быть обновление, потому что обновление дает новый вдох, новое движение, новую такую конкуренцию, скажем так, да. И благодаря вот такой новизне всегда идет продвижение тех или иных вопросов по-новому, по-свежему. Сайлаучыларга шулай ук гриппка каршы вакцина тәкъдим иттеләр. Участокта махсус сәламәтлек ноктасы эшләде. Яше һәм башка сәбәпләр аркасында сайлауга килә алмаган кешеләр тавыш бирү мөмкинлегеннән мәхрүм калмады. Людмила Березовага комиссия вәкилләре шәхсән килгән. Людмила Даниловна Бөек Ватан сугышы ветераны. Мартта ул 103-нче туган көнен билгеләп үтте. Аквариумдагы тоннель, ресторан, терраса, әлмәтлеләр Иске Татарстан кинотеатры урынында океанариум төзергә тәкъдим иттеләр. Проектны креатив процесслар фабрикасында булдырганнар. Здесь вот на презентации объекта показано, что здесь вот двухэтажный аквариум. Бинага килеп керү белән озын тоннельгә эләгәсең, аның аша үткәндә төрле балыклар күзәтергә мөмкин. Беренче катта фудкорт урнашкан, бу кафе яки ресторан булырга мөмкин. Саф һавада ашарга яратучылар өчен икенче кат террасасына чыгу юлы бар. Проект буенча аквариум үзе 2 катлы, анда хәтта эре төр балыклар да урнаша алачак. Мы уже думаем, что бы такое создать, и мы подумали, что у нас какие-то в городе есть объекты, которые не благоустроены. И вот с целью благоустройства городской среды мы решили обустроить, создать свой проект, каскаду прудов, зону под мостом обустроить и старый кинотеатр, который стоит бесхозный. Мы вот решили придать ему новый вид и новое назначение. Мондый объектны Әлмәттә эшләп була дип саныйлар креатив процесслар фабрикасында. Аны Иске Татарстан кинотеатры бинасында урнаштырырга тәкъдим итәләр. Яшь дизайнерлар өчен дәресләр бушлай. 15 яшьлек Илья Немиров җәйдән график дизайн курсларында шөгыльләнә. Ул да проектта үз өлешен кертте. Проектта пыяланы прототиплаштыру турында сөйләде. Коридор, тәрәзәләр, балконнар, моннан тыш фудкорт зонасы буенча да үз тәкъдимнәре белән уртаклашты. Мы получаем для себя пример, получаем опыт и даем примерные работы для жителей Альметьевска. Бу укуларның максаты яшь балаларны биналарның дизайн проектын эшләргә өйрәтү. Укытучы Вячеслав Трофимов фикеренчә, мондый дәресләр яшьләргә киләчәктә һөнәрләрен билгеләргә ярдәм итәчәк һәм инде хәзер үк шәһәрнең архитектурасын планлаштыруда катнашырга мөмкинлек бирә. У нас такой перспективный город, чистый, красивый, интересный. И строить у нас в городе интересные объекты. Мы вот подумали, что что-то такое интересное, необычное, то есть можно было бы тоже сделать. Команда үз проектын шәһәр хакимиятенә тәкъдим итәчәк. Шулай ук Әлмәтне үзгәртү өчен башка идеяларында тәкъдир итәчәкләр. Ленин урамындагы йортларда яшәүчеләр ишек алдында төзелә торган папка зарланган. Бина торак йортларга якын урнашкан һәм 100 метр ераклыкта балалар бакчасы бар. Халык бу законлымы дигән сорау бирә. Когда уведомление нам прислали о том, что будет здесь публичное слушание, это здание будет использовано как под магазины, то есть и под офисы. И в итоге сейчас они перевели уже под, как он сказал, Тимур? Общепит, да, под общепит, то есть столовая, либо же еда. При этом он утверждает, что здесь будет алкоголь не крепче пива. Ныкмы юкмы монысы мөһим түгел. Бу барыбер алкоголь дип саныйлар биредә яшәүчеләр. Димәк, монда еш сугыш һәм тәртипсезлек булачак. Чулпан Фәйзуллина активист, 3 кызы бар. Депутатларның проблеманы хәл итәргә ярдәм итүен сорады. Место будет типа знаковое, они говорят, что они хорошие, они качественные, и тем не менее они продают алкоголь, а не какие-то там детские вещи, да. Замечательное место для детских центров, замечательное место для небольшого магазинчика варианта около дома. Может быть ремонт одежды, ателье, что угодно, да, что бытовые услуги, которые нужны нам. Хозяин решил, что это хорошее место для пивнушки. Ольганың да 15 һәм 9 яшьлек балалары бар.
кечкенәсе икенче сменада укый, ә мәктәпкә бару бу бина яныннан уза. Караңгы төшкәч өйгә кайтырга туры киләчәк. Ул балалар исерек компанияләр яныннан йөрергә мәҗбүр була дип курка. Проблема белән депутатларга һәм администрациягә үзе мөрәҗәгать иткән. Нам ответили, что обязательно займутся нашим вопросом, так как в первую очередь у нас очень маленькое расстояние до садиков. Вот если видите, вот здесь у нас садик очень близко, и вот здесь садик. Сказали, что здесь расстояние меньше 100 метров, и здесь не должно находиться увеселительное заведение, где будут продавать спиртные напитки, пиво. Халыкка проблема таныш. Элек ишек алдында инде мондый бина булган дип сөйлиләр алар. Һәм полиция еш килеп торган. Аны япканнар. Моннан тыш биредә башка проблемалар да бар. Нет, это совершенно другого формата заведения. Это заведение формата ресторан с хорошей качественной кухней, с хорошими качественными напитками. И предполагается, что там не будет какого-то такого гостей таких, которые бы себя вели неадекватно. По крайней мере, наш опыт показывает о том, что за 3,5 года у нас практически никаких не было ни инцидентов, ни драк, ничего подобного. Башкарма комитетта бина хуҗасы тарафыннан хукук бузулар юк дип аңлатты. Әмма халык шау-шуга зарланса, бу мәгълүмат алга таба җавап кайтару өчен Роспотребнадзорга тапшырылачак. Кеше үтергән өчен Әлмәттә яшәүчене 8 елга ирегеннән мәхрүм иттеләр. Быел май айында Совет урамындагы кибет янында җитди сугыш куба. Бу мизгел видео күрсәтү камераларына эләккән. Шаһитлар соңнан фаҗига хронологиясын торгызырга ярдәм итә. Янәсе бер ират үзенең анасы белән кычкырып сөйләшә. Үтеп баручы моңа игътибар итә, ә беренчесе җавап итеп аңа ташланган. Бик каты кыйналганнан соң зыян күрүче үлгән. Шикләнүчене тоткарлыйлар һәм 4 айдан соң хөкем чыгаралар. Гаепне ул өлешчә таный, үкенә. Суд гаепләнүченең гамәлләрен үтерү мәдәсеннән саксызлык аркасында зыян күрүченең үлеменә китергән сәламәтлеккә авыр зыян китерү мәдәсенә үзгәрткән. Ират вакытын катгый режимлы колониясында үткәрәчәк. Бөгелмәдә яшәүче хатын-кызны алимент буенча буручы өчен җаваплылыкка тартканнар. Ул үз улын карау өчен акча күчермәгән. Аның бурычы 1,5 миллион сумнан артык тәшкил иткән. Приставлар административ беркетмә төзегән, ә суд җәза билгеләгән 80 сәгать мәҗбүри эш. Бүлек хезмәткәрләре бурычлы хатын янына килүләрен дәвам итәләр. Аны алга таба җинаять җаваплылыгы турында кисәттеләр. Хөкем ителмәс өчен гаепләнүче бурычын түләгән. Зәйдә наркотиклар таратуда шикләнелүче бар. Полиция хезмәткәрләре үзе белән тыелган мәддә төргәге йөрткән иратны тоткарлаганнар. Төргәкнең авырлыгы 26 граммга якын. Тоткарлаучының тарату Зәй районы территориясендә генә түгел, башка районда да иратка җинаять җаваплылыгы яный. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.